Hocalık reisleri, komanda isimleri әзірлеген ойырым махсус футболкалар киіп шығып шақсылар. Әлбәттә генә қараған жанаттарларыбызға дағы, һәм инде хөкемдарларыбызға дағы кайсы команда бар икәнен, кем икәнен белү уңайлы. Шуңа күрә инде әле кемнәр бу уртак единый дип әйтәбез, форма белән тәэмин итә алмаган, менә шушыга омтылырга кирәк. Кызыл сөлге белән Ишмурат Дамир. Балташ бисәсендә туып, шушында яшәп, шушында күнегүләр алып. Заманында инде 8-9 класслардан школа олимпийского резерва дип шунда барып белем алып кайткан егетләребезнең берсе. Шулай инде күнегүләр алганда егетләребез җыелма команда составына белән берлектә күнегүләр алырга кирәк. Аны көндәше Галимов Ислам. Verbal söyleşi. Галимов Ислам аны көндәше. Яшел футболка загрузки белән Арбор егете аны турында инде шулай ошатты җиләнде. Мәктәптә укыганда Татарстан батыр калган егет. Kızıl söyleşi Kisendu. Стамжы Владимир Дамиров. Olmaz bir diş mi? Çocuğu bildim. O mimar sen işi bilmiyorsun. Verbal. Vakit bayimiz.